Зәйдә район башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов рәислегендә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясенең чираттагы утырышы узды. Комиссиядә 9 айга нәтиҗә ясалып, агымдагы елның калган айларына бурычлар билгеләнде. Комиссия эшенең уңай яктан бәяләнүе куанычлы. Работа нашей комиссии так. Комиссиябез эше республикада уңай яктан бәяләнә. Бу безнең уртак тырышлыгыбыз, хезмәтебез нәтиҗәсе ди Илнар Хафизов. ЮХИДИ бүлеге статистикасы буенча, Зәйдә 9 айда юл хәрәкәте, шулай ук юл хәрәкәтендә һәлак булучылар, зыян күрүчеләр арту күзәтелә. Бу турда чыгышында ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамин Гарифуллин бәян итте. Агымдагы елның 9 айында 486 юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Шулардан 36 хәрәкәттә 5 кеше үлгән, 43 кеше тән җәрәхәтләре алган. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда гомуми юл транспорт очраклары 5%-ка кимесә дә, кешеләр җәрәхәтләнү белән бәйлеләре 4-кә артык ди Рамин Гарифуллин. Инспекторлар юлларда 9 айда 45 кешене машина руле артында алкоголь кулланган хәлдә тоткарлады. Ел башыннан исерек машина йөртүчеләр тарафыннан кылынган юл хәрәкәтләр саны 6. Аларда 3 кешенең гомере өзелде, 5 кеше тән җәрәхәтләре алды. Киңәшмәдә юл хәрәкәте иминлеген оештыру чаралары, пропаганда эшен актив алып бару темасы буенча фикер алышында, балалар белән аеруча каникул алды чорында эш алып бару кирәклеге ассызыкланды. Утырышта уңай якларда әйтеп узылды. Автосессия республика бәйгесендә Политехник колледж студенты 2нче урын алды. Что касается автосессии, Сергей Васильевич, большое спасибо. Автосессия республика бәйгесендә юл кагыйдәләрен белү буенча шәхси беренчелектә 2нче урын алган Политехник колледж студентын һәм гомуми исәп буенча 4нче урын яулаган колледж командасын әзерләгән өчен уку йорты директоры Сергей Максимовка рәхмәтлебез. Алга таба да уңышларга ирешергә язсын, диде Илнар Хафизов. Утырышта юл хәрәкәте иминлегенә кагылышлы башка мәсьәләләр дә каралды. Комиссия рәисе авыл җирлекләре башлыкларына юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очракларын хәбәр итәргә, шулай ук кышкы чорда юлларны кардан чистартуга тулы әзерлектә булырга чакырды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.